Жей салқын, қыш күні ise шоғыштырмайша жылы хава тұрышы. Соңғы вақытта климат үзіншәліклері ең бір шыған сұрауларының бірсі. Нәрсе бұл? Табиғат үзіншәліклері ме глобаль жылынуға яқынлашу ма? Эфирда таяну нұқтасы тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов исәнмесіз. Қайырлы кеш, мұқтарам қонақлар, алдағы яңғыраған фикірге сөз қорашығызны түймелер ашада білдір аласыз. Қызыл келішме білгісі, ешіл келішу, ақ есе нейтралитет білгісі. Дұрыстан да қазір орамға шыққанда білмейсің, жылы киім киерге ме, салқынын ма өзгерушен, жей күні салқын болырға мүмкін, қыш күні есе керісінше біздің жылы күніне келе. Нәрсе білен бейлі бұл, һәм аномаль сөзін соңғы вақытта артық ишетмейбіз ме, Камил әфәнді? Бұшыннан да шулай, соңғы вақытта бүтін ил халқын бұршуға салған вақиғалар ол тағында қатлаландырып жібері вазғиятны, ол инде Сібір орманнары януы, ол сулар басу, әм башқа шондай табиғат көрінішлері, шыннан да бұршуға сала, ол бит Сібір орманнары ол ел давамында янадыр. Бұйыл инде 2 ай давамында құрылық болу сәбәплі, һәм бірнеше тапқырғына яңғыр болу сәбәплі, яңғыннар яңадан зур күш белән көтәріліп кетті, һәм бұл бүтін жәмәғатшілікні яңадан бұршуй башлады. Чөнки ол бит яңғын вақытында бик көптеге нелер, зыянlı мәддәләр, алар бит бір қаяда кетмей, алар күк неде бұлытлар белән һаманда бүтін илне бүгінгі күндә Татарстанға да келіп жетті. Ол һава торышының мындай һава торышы инде өлкәннәрне бигрәктә қан басымы булган, йөрәк авыртуы булган өлкәннәрне бигрәктә борчый. Шуннан да чаралар күрелмәгән очракта, тиешле чаралар турында сүз бара очракта, бу бүтін кешене, бүтін илне, бүтін дөньяны хафага сала торган әйбер. Ул инде галимнәр элек әйтәдер, җир җылына дип. Ул андый әйбер бар, чөнки без дигән менә ул инде Россиядә, башка илләрдә бигрәк тә теге җылылык энергиясын теге нидән җирдән алып шулык теге газын, шулык нефтьне, оның янган чиракта кая китә, ул әлбәттә шунда күп саклана һәм җир җылына. Җир җылынган саен табигать та үзгәрә, төрле хәвеф-хәтерләр барлыкка килә. Менә бу эшләрне булдырмау өчен әлбәттә бик юнәлешле эш алып барырга кирәк. Соңгы вакытларда бу турыда сүзләр күп. Иншалла, бәлки киләчәктә чаралар да күрелер. Янгыннар темасына біз әлі тукталып үтәрбез. Наил әфәнде, әйтеп китсәгез иде, эколог буларак, булар койдан барлыкка килә һәм алдан мондый афәтләрне фаразлау кыен түгелме? Менә климат үзгәрү сорауы ул соңгы вакытта бик популяр. Менә экологлар арасында да бик сөйләшенә торган сорау. Чөнки менә 74-75 елларга кадәр узган гасырның экологлар арасында иң төп сорау булып, гомумән менә глобаль салкынаю сорауы торган иде. Чөнки менә атом төш коралы кулланыла башлагач та бик күп шундый сценарийлар фаразлана башлады. Аннан соң инде менә нефть һәм нефть продуктлары куллану тагы да арткан саен инде экологлар арасында бүтән фараз барлыкка килде, ул планетаның глобаль җылынуы. Әйтергә кирәк, климатның гомумән үзгәрүчәнлеге ул иң беренче чиратта табигатьнең үзенчәлекләренә бәйле һәм җирнең тарихын алып карасак, планетаның барлыкка килгән вакытыннан бирле климат һәр даим үзгәреп торган. Бу аерым һәрбер геохронологик чорның үзенчәлеге булып санала һәм хәзерге вакытта да климат ул берничә тотрыклы була алмый. Ләкин менә хәзерге процессларны күзәтсәк, хәзер менә климатның артыгыннан кирәгеннән бик тиз үзгәрүе ул иң беренче чиратта кешенең эшчәнлеге белән бәйле. Һәм монда әйтеп китәргә кирәк, менә сәнәгать, промышленность, менә бу факторларның өлеше бик зур. Соңгы елларда әйтәләр, елына якынча 0,7 градуска күбәя, зурая дип һава торышын. Бу дөресме һәм бу саннар никадәр дөреслеккә туры килә? Елына бу саннар бик күбрәк дип әйтер идем, чөнки менә соңгы 100 елны анализлаган вакытта гомумән Россия һәм Идел буе регионнарын алган вакытта 1,5 градуска күбәйгән температураның билгеләре. Фәни ханым, алдан белеп буламы бу шартларны һәм температура үзгәрешләрен ничегрәк исәпләп алырга дип саныйсыз? Сезнең белгәнебезчә институт бу мәсьәләгә шулай ук зур игътибар бирә. Алай дип әйтмәс, безнең институт бит инде ул авыл хуҗалыгы эшләре белән шөгыльләнә. Бу климатологларның ниләре эшләре бит инде. Йогынтысы бар бер, авыл хуҗалыгына да төшә дип әйтик инде. Авыл хуҗалыгына йогынтысы бик зур. Чөнки менә соңгы елларда бигрәк тә 11-нче елларда, 12-нче, 14-нче елга хәтле менә шундый кыска вакытта була
корылыклар, алар бик начар итеп тәэсир итәләр безнең үсентеләргә һәм барлыкка киләләр. Шундый начар авырулар, коры чирекләр әйтик инде, алар шул бәйле именно шундый һава торышы белән. Җәйнең ниди килүен алдан фаразлап буламы? Хәзерге климатологлар әйтик, Роман Вильфанд үзе дә әйтә инде, алдан әйтеп булмый, 3 көннән артык алдан әйтеп булмый. Ул чынлап та бик катлаулы процесс. Аны бит күз алдына китерсәгез, анда күпме процесслар үткәрә, анда ландшафт, рельеф, анда бик күп ниләр катнашалар һәм аны алдан фаразларга бик читен. 3 көн максимум дип әйтәләр инде. Бу алдан фаразлаулар, алар менә узган тикшеренүләр, узган нәтиҗәләргә бәйләнгән һәм менә бу статистиканы анализлагач һәм кайсы елда, елның кайсы фасылында нинди һава торышы булганын якынча туры китереп, якынча фараз ясарга була әлбәттә. Ләкин әле бу бик төгәл фараз булачак дигән сүз түгел. Марс әфәнде, ниндирәк зыян күрә безнең авыл хуҗалыгы мәсьәләсендә, әгәр дә тукталсак без, ниндирәк зыян һәм алдан фаразлап булмыйдылар, менә бу очракта ни эшләргә? Әлбәттә, бүгенге көндә корылык мәсьәләсе актуаль мәсьәлә булып тора. Бу корылык шушы глобаль җылынуның иң беренче һәм иң зур тәэсире һәм иң беренче чиратта авыл хуҗалыгына зур тәэсире. Бу тәэсирне фақат тискәре генә дип әйтеп булмас иде, чөнки аның уңай яклары да бар. Мәсәлән, Россия күләмендә әгәр карасак, температураның җәйге вакытта артуы ул вегетация чорының артуына сәбәп булып тора. Ул шул ук вакытта җылылыкның артуына сәбәп булып тора. Һәм кышларның җылырак килеп, кышкы культураларның кышлауына уңайлы йогынты ясап торса, бу уңайлы йогынтыларны куллану өчен иң мөһим булган дым җитмәү факторы, тискәре фактор менә бик актуаль булып тора. Һәм шушы тискәре факторы белән көрәшүнең иң нәтиҗәле ысулы әлбәттә инде мелиорация булып тора. Мелиорация ул бүгенге көндә Россия күләмендә дә милли программа буларак кабул ителде. Ул 25 елга кадәр менә Россия федераль максатчан программасы кабул ителде. Безнең республикада инде бу мелиорация программасы 10 елдан соң бу программага күбрәк игътибар ителеп, бездә масштаблы рәвештә эшләнеп килә. Соңгы 9-10 ел эчендә 30 мең гектардан артык сугарылу җирләр төзекләндерелде. 500-дән артык корылмалар, гидротехник корылмалар, сулыклар капиталь төзекләндерелде президент программасы буенча. Һәм инде менә шушы корылык белән көрәшүнең иң нәтиҗәле ысулы буларак мелиорация булып тора һәм безнең Татарстаныбызда сулыкларның күп булуы, менә шушы су саклаучыларның күп булуы, мелиорацияны киң кулланып, шушы корылыкның тискәре йонтысын нәтиҗәле рәвештә шушы корылыкка каршы көрәшергә мөмкинлеге бар безнең җөмһүриятебездә. Әлбәттә, нинди юнәлешләре барсын, менә гади фермерларны һәм авыл хуҗалыгында хезмәт итүче кешеләрне шул әйбер күбрәк кызыксындыра. Бүгенге көндә республика максатчан программасы нигезендә мелиоратив корылмалар алып, менә су сиптерәлгән машиналарны алу, насос станцияларын алу, алырга җибәрелгән чыгымнарның 70%-ын дәүләт кире кайтара. Бу башка регионнарда Россиянең юк, менә Татарстанда шундый программа гамәлгә ашырылып килә. Безнең инде әйтеп үткәнемчә 500-дан артык гидротехник корылмалар һәм сулыклар төзекләндерелде. Аларда 100 миллион кубометр су җыела бүгенге көндә. Алар әлбәттә менә бу корылыкның тәэсирен бераз киметеп, икенче яктан шушы сугарылу җирләргә су чыганагы булып тора. Бу беркадәр хәлне җиңеләйтә. Аерым хуҗалыклардан сорап карыйк әле, Харис әфәнде, сез үзегезнең мисалыгызда әйтә аласыз, менә һава торышына бәйле аерым зыян килә. Һәм бу зыянның күләмен ничегрәк бәялисез? Менә бакчачыны гына алыйк, алар инде өлкән яшьтәгеләр, алар җылы килсә дә шатланып торалар, салкын булса да алар беләләр, уңышны алып була. Әлбәттә, республика күләмендә караганда җылы җәй килгән вакытта температура күп булса, һәрбер үсемлекнең бар бит сумма активный температура. Bütün vegetatsiya җир шарында башлана +5 һәм аннан да өстен температура булганда вегетация башлана. +5 аннан да түбән булган вакытта среднесуточный температура вегетация тәмамлана, бетә. Менә ул инде җылы ярататын культураларның +10 аннан да югарак. Алар шушы температураны җыеп алгач, орлыктан орлык булганча вегетация булып
өлгергә. Җылы булган вакытта, әлбәттә, безнең менә колхозларга, авыл хуҗалыгына килгәндә, клейковина күбрәк була. Җылы салкын булганда клейковина әзрәк була. Җылы күбрәк булган вакытта безнең инде күбрәк бөҗәкләр күбрәк булалар. Җыл салкын булганда күбрәк бөҗәк кими, ширләр арта торган булалар. Менә Демәк, сез әйтергә телисез инде, мондый шартларда да үзеңә файда алырга мөмкин, әгәр дә әлеге мәсьәләгә бик уңай яктан килсәң дип һәм өйрәнсәң. Шуның өчен специалистлар беләләр, салкын елында уңыш алып була, җылы елында уңыш була. Бүген әле җир шарында катастрофа була икән, бүген тегелә икән дип коткара торга ярамый. Әлбәттә, пожар ни өчен пожар була ул? Монда табигать факторлары да бар һәм кеше факторы да бар. Без соңгы елларда беләбез, һәрбер кеше үзенчә мин нәрсә телим, шуны эшлим. Ләкин бит семьяда, гаиләдә, табигатьтә алай ярамый. Без бит үзебез генә каядыр утырада яшәмибез. Без бит кешеләр арасында яшибез. Шуның өчен иң беренче һәр кеше үзеннән эзләргә тиеш тәртип сынауны. Аллаһ Тәгалә әйтә бит ул, табигатьне яраттым. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әләм нәҗгалил арда михада. Мин сезгә җир шарын яраттым, бишек иттереп, түшәк иттереп. Аның Африкасында Африка үсемлеге үсә, бездә үзебезнең үсемлеге үтә. Кешеләр дә бит аерылар. Африканыкы кара тәнлеләр, без башка төрлеләр. Әлбәттә, бу табигать шартларының кешегә дә йогынтысы бар. Һәм сез фикерегезне унытмагыз, без бу хакта әле рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы һәм әңгәмәгә керешкәнчә әйдәгез әле без сезнең белән кыска видео язма карап алыйк. Не совсем так, как хотелось, но нормально. Безгә елгы һавалар, бөтен нәрсә яңгырлар ява, иншалла. Бакчада эшлибез, помидорлар, кырлар, үзләр үсә. Су сибелә, без килеп җыябыз гына. Хорошо же. Летом хорошо куда-то съездить, позагорать, полежать в бассейне, на море покупаться. Я не очень люблю жару, поэтому мне такой климат очень нравится. Для работы погода комфортная. Не холодно, не жарко. Для отдыха она, конечно, немножко прохладная. Күргәнебезчә, мондый үзгәрешләр әлбәттә безнең сәламәтлеккә дә йогынты ясамый калмый. Һәм шуның айдан Лютия ханым сездән сорыйсы килә. Кешеләр интегәме, мәсәлән, эссе булганда, һәм безнең быел җәй иртә бетте дип фаразлаучылар да бар, һәм инде җылы көннәргә ышанмыйлар. Менә гомумән алганда халыкка нишләргә? Салкыная башлагач, гадәттә атмосфера басымы кими. Бу очракта гипотониклар ешрак зыян күрә. Алар сүлпәнлек, йокылык, баш авырту сизә. Аларга яшел чәй, кахва эчәргә, контраст душ кабул итәргә һәм иртәрәк йокларга ятырга кирәк. Һәм сулыш юллары авырулары булган затларның кискенләшүләре булырга мөмкин. Җылы киенергә һәм суынмаска кирәк. Мин әйтер идем, минем фикерем буенча, юк начар һава торышы, бар дөрес сайламаган кием. Һәм җылы килгәндә гадәттә атмосфера басымы күтәрелә, шул чакта гипертоник кризы булырга мөмкин. Алар даруларны вакытында кабул итәргә, аларга даруларны вакытында кабул итәргә кирәк һәм кан басымын күзәтергә кирәк. Менә шулай әйтер идем. Камил әфәнде, сезгә нинди җәй ошый? Мондый салкын җәйме? Әллә инде гадәти без ияләшкән эсселекләр күңелегезгә хуш киләмсез? Бу проблеманы шулай ук инде масса күләм мәгълүмат чараларында да еш яктыртасыз һәм әлбәттә тирәнтен өйрәнгән кеше буларак белергә тиештер. Дөресен әйткәндә, һәр кешегә дә ул җылылык күбрәк ошый торгандыр инде. Ни өчен дигәндә, җылылык ул инде бөтен тереклеккә ниндидер этәргеч бирә, үсеш өчен салкын торганда менә яшелчәләр хәтта үсүдән туктады. Башкача проблемалар да килеп чыга, сәламәтлек буенча да. Ул бит барыбер сиздерә. Ул нинди генә яшьрәк чакта артык игътибар итмисең, әмма ләкин менә инде өлкәнәя барган саен ул нинең һава торышының үзенчәлеге барыбер тәэсир итми калмый. Мин тагын бер нәрсәгә игътибарны юнәлтмәкче булам. Ни өчен менә шундый хәлләр килеп чыга? Безнең бит инде бар үзебезнең республикада ярыйсы гына әйтик менә ярыйсы гына торыш, әмма ләкин
ләкин менә дөнья күләм ниткәндә борчылыр нигез бар. Монда инде шан какмасак та, борчылырга нигез бар. Чөнки ел сайын 10 миллион гектар урманның янып юкка чыгуы беренчедән бик күп зыян китерә. Тагын бер борчыла торган, мине борчый торган бер әйбер килеп чыкты. Ул инде зур түрәләрнең, ул инде электә урман янды, хәзердә яна, киләчәктә дә яначак дигән сүзләр дөрес түгел. Мондый ни белән җитәкчеләр безнең эш алып барырга тиеш түгелләр, чөнки ул урманнарның януы төрлечә. Ул электә булган, чыннан да ул менә ниндидер бер вакыт аралыгында урманнар янган, күпмедер күләмдә. Ну бит инде булай түгел, мондый темплар белән барса, безнең Себеребез бер нинди нисез кала. Димәк, бу бары тик теге нидән генә имештер яшен суга. Яшен сугу да бардыр. Борчылыр урын бар монда. Һәм эколог Касау бирек әле бу янгыннар экология белән бәйлеме, һәм бу климатның үзгәрүе белән бәйлеме, әллә кешелек фактор шулай ук монда беренче планга чыгарырга кирәк микән? Бу хәтле зур масштаблы яңгырлар әлбәттә иң беренче чиратта ул кешенең эшчәнлеге белән бәйле. Чөнки табигый янгыннар алар әлбәттә менә дөрес әйтеп киттегез, алар ел сайын һәрбер җирдә дә булып торалар, ләкин аларның масштабы алхатлы зур түгел. Чөнки табигый янгын чыганагының чыккан ут ул бик тиз сүнә һәм бик еракка, бик зур территориягә таралмый. Менә инде урманнарның януы ул әлбәттә экологик вазгыятькә бик тискәре йогынты ясый, чөнки Россиянең территориясының 45% ул урманнар белән капланган җир һәм урманнар күп кеше белә бит инде ул безнең планетаның үпкәләре, ягъни кислород чыганагы һәм Татарстанда да бу төп байлыкларыбызның берсе безнең, шуңа бу безнең 18% бу бик зур билге дип әйтмәс идем, 18% ул бик аз күләмдә, әмма дә ләкин менә һәрбер регионда, һәрбер геосистемадагы булган микроклиматны тотрыклы дәрәҗәдә тоту ул иң беренче урманнарның вазифасы һәм урманнарның югалуы ул климатка гына зыян китерми, ул монда яши торган бөтен табигый байлыкларга, үсемлек ресурсларына, хайваннар дөньясына тискәре йогынты ясый. Әлеге нормаль үзгәрешләр әлбәттә инде безнең төбәкләрне генә түгел, һәм Россияны гына кагылмый. Шуңа күрә инде монда әйтергә кирәктер, бу тулаем алганда бөтен дөньяга кагылышлы проблема, һәм шул уңайдан әйдәгез әле сезнең белән бергәләп видеоязма карап алыйк. Быел Европада түзә алмаслык эссе һава торышы Франция, Испания илләрендә 45 градуска кадәр җитә. Аномаль эсселек аркасында Гавайда янгыннар чыга, кешеләр үз йортларын ташлап китәргә мәҗбүр. Моңарча булмаган җылылык Аляскада да күзәтелә. Аляска халкы кояшка сөенеп бетә алмый, ә мексикалылар көрәк тотып, ишек төпләрен кардан чистарта. Бирдә бозлы яңгыр, кар ява. Непалның көнчыгыш өлешендәге көчле муссон яңгырлар Коси елгасының ташуына китерә. Нәтиҗәдә Һиндстанның 1800-гә якын авылын су баса. Ә менә монысы инде Кытай республиканың үзәк һәм көньяк провинцияларын көчле яңгыр нәтиҗәсендә су баса. Соңгы мәгълүматлар буенча 9300 йорт һәм 371 гектар авыл хуҗалыгы территорияләре су астында кала. Без әлеге көннәрдә салкын дип зарланган арада, мәсәлән, шул ук Франциядә 40 градуслы эсселәр аркасында, хәтта Нотр-Дам-де-Пари бинасын төзекләндерү туктатылып тора икән. Шундыйрак факторлар да бар, чөнки биналарны мондый температура шартларында төзәтеп булмый. Һәм әйтеп китсәгез иде, бу факторлар белән ничек дөнья күләмендә йогынты ясый һәм бездә дә шулай ук инде мондый проблемаларны булдырмау мөмкинме? Әлбәттә, бу глобаль климатик процесслар, алар кешенең контролендә генә тотып булмый. Чөнки иң беренче чиратта менә бу муссонлы яңгырларның бер җирдә бик күп күләмдә явы, икенче җирдә кылык булуы, ул иң беренче чиратта һава массаларының йөреп торуы белән бәйле. Чөнки бөтен климатик процесслар һава массалары арасындагы булган температура градиентына бәйле. Һәм менә бу температура градиентының бер җирдә артык үсүе, икенче җирдә артык кимүе, ул менә шундый үзгәрешләр климатик һава массаларының бүтән юнәлешкә китүе белән бәйле. Шул ук Франциядә дә менә бу кызулык ул Гольфстримның быелгы кичәүе белән бәйле, чөнки Гольфстрим ул бөтен Европаның һәм Татарстанның да шул ук чиратта төп климатик фактор булып тора, һәм менә бу Гольфстримнан килгән
артык җылылык ул күбрәк менә континенталь Европага йогынты ясады. Белгечләр белә, әлбәттә, сез буларны тикшерәсез, өйрәнәсез. Камил әфәнде сорыйсы килә, менә халыкка җиткереләме моның турында мәгълүмат һәм халык гомумән алганда әлеге яңалыклардан хәбәрдармы? Белеп бетерәме, әллә инде кайбер мәсьәләләрне менә безгә шул ук масса күләм мәгълүмат чараларыннан әйтеп бетермиләрме? Кызганычка каршы, без җитәрлек дәрәҗәдә аңлату эшләре алып барабыз дип күкрәк сугып булмый. Ни өчен дигәндә, һәрбер нәрсә ул үз вакытында әйтелергә тиеш. Ул менә еллар буена дәшми килгән проблемалар ул барыбер өскә калкып чыга һәм бүгенге көндә бөтен Россия күләмендә дә, радиодан да, телевидениедан да, матбугат чараларында да бу турыда языла. Әмма ләкин мин әйтәсем килә шундый бер әйбер язылса да, ул үзеңә кагылганда гына кем әйткәндә кызыксына башлыйсың. Менә мин бу тапшыруга килер алдыннан берничә өлкән яшьтәге кешеләр белән ничек сакланасыз менә кызу вакытта, ничек тә үзегезне тотасыз салкынча вакытта дип. Аларның үзләренең һәр кешенең үзенә күрә бер системасы бар. Өлкән яшьтәге кешеләрнең һәм бигрәк тә менә ул дару мәсьәләсендә. Менә 97 яшьлек бер бабай белән сөйләштем мин әйтәм, 97 яшь әле мин ди иртәмне ди физик күнегүләр эшләүдән башлыйм һәм дә һавада йөрергә тырышам һәм теге үләннәр белән ул туган ягыма кайтып ди, хәзер инде кайта алмыйм ди, туган ягымда менә үскән үләннәрне файдаланам ди. Чөнки йөрәк авыруларын әйтик, башка авыруларны күзәтеп барырга кирәк. Әгәр дә кем әйткәндә игътибар итмәсәң бу әйберләргә, ул аның теге ахыры әйбәт түгел. Һәм дә мин тагын бер сау белән махсус кызыксындым. Кызу көннәрдә ашыгыч ярдәм чакыручы Казанда күбәйгән. Һәм дә алай гына да түгел, менә бу көннәрдә дә салкынрак һавада да тагын менә арткан. Менә ул кем әйткәндә температура бер чама булганда бик әйбәт кешеләргә. Мәсәлән, йоклаганда бүлмә температурасы 18 градус һәм әзрәк кенә плюс-минус булырга мөмкин җылылык булганда. Кемдер әле элементар менә бу саклану чараларында белмидер әле. Сез булганда мәсәлән шул спиртлы эчемлекләр кулланырга мөмкин. Суны күп файдаланырга кирәкме? Менә табиблар да беләдер инде моны. Гомумән алганда менә сиздә суны күпме эчәргә кирәк һәм халык аңлатып китсәк иде, ничегрәк менә бу эсселекләрдән шулай котылырга һәм салкын көннәрдә киенеп йөрергә кирәкме җәй уртасында дип әйтик. Әйе, салкын булганда киенергә кирәк, әлбәттә. Эссе вакытта күбрәк су эчәргә кирәк, югыйсә инфарктлар һәм инсульт куркынычы бар. Сез әйткәнегез буенча, әйе, күбрәк шул эссе вакытта, җылы булганда инфарктлар һәм ешрак ул иртән була. Әлбәттә, Марс әфәнде сездән дә сорап китәсе килә, менә климатик үзгәрешләргә алдан ничек әзер булырга һәм моңа гомумән әзер булып буламы? Әлбәттә, авыл хуҗалыгында бу үзгәрешләргә әзерләнү бик мөһим чара булып тора. Мин әйтеп үттем инде, мелиорация ул сугару белән безнең республикада аның сугару мелиорациясының киң таралган һәм актуаль юнәлеше булып тора. Шушы программалар, максатчан программалардан файдаланып, күбрәк сугару җирләрне булдырсак, без бу глобаль җылыну һәм корылыкларга каршы туру үзебезнең туру сәләтен күпкә арттырыр идек. Әлбәттә, мелиорациядан башка әлбәттә монда сортлар белән яхшы орлыклар булдыру, вакытында тиешле технологияларны сыйфатлы иттереп эшләү, шул ук вакытта ашламаларны вакытында кертеп, техниканы вакытында яңартып һәм үз вакытында бөтен процессларны эшләү бик мөһим. Менә шушы чараларны кулланганда авыл хуҗалыгында бу корылык глобаль җылыну мәсьәләсен хәл итәргә күпкә җиңелрәк булыр иде һәм нәтиҗәле бу эш башкарып булыр иде, минем фикерем. Наил әфәнде, һәм бу очракта, әгәр дә инде без климат үзгәрешләре турында сөйләшәбез икән, моның зыяны булмасын өчен яки зыяны аз булсын өчен нәрсә таянып тотасы булырга тиеш? Әлбәттә, менә әйтеп киткән фикер буенча мелиоратив процесслар алар күбрәк башкарылырга тиеш. Һәм моннан тыш менә су мелиорациясын мисалга китереп киттеләр, әйме? Су мелиорациясыннан тыш менә лес мелиорация дип әйтәбез, менә урманнарның мәйданын киңәйтү процесслары да бик интенсиврак эшләнергә тиеш хәзерге заманда менә безнең урта полосын алган чиракта. Һәм әлбәттә инде менә гомум дөнья буенча алынган документлар, шул ук Киотский протокол мәсәлән, анда катгый тыела менә күп кенә агулы матдәләрне, промышленность нәтиҗәсендә чыга торган агулы матдәләрне
һавага, атмосферага чыгару. Һәм менә бу процессларны ныграк контрольдә торырга кирәк. Һава торышы нинди булуга карамастан, иң мөһиме без табигатькә битараф булмыйк. Исәнлектә күрешербез.